Мең төрле сырхауларга дәва тапкан, үлем белән көрәшеп ятканда да өмет уята алган, күпме кеше гомерләрен саклап калган шәфкать ияләрен без яратып, ак фәрештәләр дип йөртәбез. Тик бу аклык артында күпме тынгысызлык, эзләнүләр, йокысыз төннәр икән барыбыз да аңлап бетермибез шул. Кайвакытта рәхмәт әйтергә дә онытып чыгып китәбез. Юкса авыр, җаваплы эш ул табиб һөнәре. Алар кулында күпме кеше гомерләре. Шушы көннәрдә балык бистәсе үсә хастаханәсендә озак еллар хезмәт куючы Равил Зариповка Татарстан Республикасының атказанган табибы исеме бирелде. Шул уңайда без аның белән эксклюзив әңгәмә оештырдык. Хезмәт юлымны тәҗрибәле табиб Виталий Волков кул астында башлап җибәрдем. Аның белән эшләү дәверендә туплаган тәҗрибәм, ирешкән уңышларым өчен аңа рәхмәтлемен. Бу һөнәрне сайлавыма да үкенгәнем булмады. Эшебез җаваплы, йокысыз үткән төннәр дә байтак булды. Тик үз эшенең уңай нәтиҗәсен күреп, кемнеңдер гомерен саклап кала алгансың икән, бу инде зур уңышларның берсе дип сүзен башлады Равил Зарипов. Истә калган авырманлыкларыбыз бармы? Авырманлыклар булгандыр инде. Элегрәк бит хәзерге кебек оборудованиелар бик халай алга киткән түгел иде. Әле бу эндоскопияларда, УЗИларда беренче бездә барлыкка килделәр 92 елда гына. Аңа кадәр аларсыз эшләгәндә дә, бу һәр вакытның үзенең аның да плюслары да дип әйтмим. Инде плюслары да бар, аның башка төрле сырларда килеп чыга бит. Хәзер менә шунысы гына әсрәк мин әзрәк шунысы гына инде әйтәм, дип әйтәм. Да яшьләр менә ул элеккеге менә без кулланган методикаларны бик хәл кулланмыйлар. Күбрәк хәзер кирәк икән үзегә давай, тегендә давай, монда давай дип кенә торабыз бит инде. Алай ятсатрактыр инде. Но дәррәү аларсыз торып булмый. Элеккеге методикалар белән туры искә алып, алар белән эшләргә кирәк. Кемнәрдә эшләдегез, кемнәр янында тәҗрибә тупладыгыз? Мин эшләгәндә инде мин бик рәхмәтлемен үземнең наставник дип әйтгәндә, үз шәкендә Виктор Константинович Волков, хирург, озак отделение бирү вакытта, аның да беренче башлаган көннән без бик эшләдек. Ул вакытта безнең җитәкчебез иде Арусала Штахов. Аның классында инде шулай бик күп еллар стационарда, хирургия бүлегендә. Ул вакытта операция бик күп иде. Бер көндә юк иде операция булмаган, бик күп операция ясарга туры килде. Шулай булгач хәзер инде әйтеп булмый инде. Бер-ике генә мең түгел инде хәзер ясалган операциялар, аны булмый. Сигездә калган операция турында сөйләсезме? Хәзер алай тукталмас иде инде. Күп алар, күп андый исә калган әмәлләр күп. Авыр булганда, сакалар өчен авыр булганнарда авыр хәлдә тапып чыгарга туры килде. Шуңа калган инде хисләр. Хисләр дип, анда хисләрне кичергә вакыт булмый торгандыр, анда инде эшлисең дә эшлисең генә. Анда эшлисең дә эшлисең, үзеңнең булган тәҗрибәңне кулланып, ничек булса да авырларны бу хәлдән тапып чыгару кирәк инде. Үзең язып вакыт юк, сүздә юк. Күздә юк, әйбәт инде ул, икенче килүгә бармаган. Әле әйбәт булса авыруның, ул инде әйбәт, сүздә юк. Үзегезнең ничек характерлар идегез, дирәк кеше? Конечно, бик крайне йомшак кеше. Менә, конечно, ничек дип әйтәм, мин кызганам да, әйберләр кешеләрне дә, кешеләрне әйтәләр дә, хирурглар ничек эшлисең, мин үзем гомердә мәсәлән, даже тавыкка чалганым юк, көмәк эшлим, даже Индиясы кечкенә генә әйбер күрсәм дә, анда үтергәнем юк, шәллим анда әйберләр. Кешене ничек ясыйсың дип, ул бит инде кешене үтерәм дип ясамыйсың. Чыгарам дип ясыйсың. Шулай башканың әллә нәрсәсе юктыр инде. Сүздә юк. Көндә, төндә чабырга туры килә бу эшкә. Бу шунысы бара торган эш түгел. Көнчелантларыгыз юктыр? Юк, алай әйтмим. Мин һәр вакытта да, чөнки мин калдырып торганым да булмады, беркайчан иртәгә карарына дигән булмады, ничек чакыралар. Төндә шул вакытта барып, һәр вакытта да карап, эшемне бетереп кайтсам, мин төндә дә калган хәтта 1-2 сәгатемне тынычлыкласам, шуңа күчереп күрәйdim. Нарина эшләгән уңышларыбыз бар шул. Уңышлар дип, нәрсә дип әйтим? Уңышлар инде былай Аллага шөкер, халык күрә менә, елда күрделәр. 2003 елны мин Россиянең сәламәтлек саклау отличнигы хезмәткә бүләкләнгән идем. Шул, алай калган елларда инде бигрәк
şol әлегә баягы балаларның исән сау чыгып, белсәләр, шуңа шатланып яшисез, шуннан да ни юк инде ул. Хәзерге заманда медициналга киткән дигез, нәме илегрәк менә авыр ситуациялар ничек дигез. Хәзер ничегрәк ни? Фәкать ул вакытта үзеңнең тәҗрибәңне һәм иптәшләрең белән инде бергә төрк шуңа таянып кына вакытысында бер әйтеп киткәнчә алар белән күптән бер килмәде, авыр ситуациялар бар иде. Аны чыгып була, бар аның бер юллары, алар булмый. Мин беренче ул вакытта бик авыр иде дип әйтмим шуңа күрә. Эшләп була, эшләргә кирәк. Һәр нәрсә ул һөнәр инде, һәр нәрсә ремесло дигез. Ул тегене хирург, кешегә кереп киткәндә төрә бар. Ул бер шулай ремесло эшлибез инде шуны. Гаиләгезгә таныштырып китсәгез иде, балалар арасында. Гаиләмдә минем хатыным, 2 улым бар. Хәзерге көндә инде 4 улым. Менә алар турында гына уйлыйм. Болай улларым минем юлдан китмәделәр. Мин үзем дә алай үземнең юлдан китүләрен бик теләмәдем. Чөнки үземчә уйладым инде, что бер гаиләдә бер врач булга җиткәндер дип. Чөнки авыр икәнен беләм. Аннан соң бит әзрәк без балаларны бәрәр дә сәйдитеп бетермибез идем. Шуңа дип әйтеп китәсем килә, алар бәрәбер бик башлылар, бик ләләр. Аларга доверие булырга кирәк булган икән. Мин үземчә әзрәк яшьләр алар җиңелсәләр уйлыйлардыр. Бәлки алар безнеке бу эшләмәсләр, авырга туры килер дип уйлап, андый юлга җибәрмәгән иде. Но менә хәзер уйлап торам әзрәк ялгышканмын ахрысы дип. Чөнки алар чыннан да алар бит инде төрле яктан развитие хәле балалар. Вот. Ну алай да менә белмим әле, менә хәзер өчен алам бер унөч көндә дип инде 4 алып бар. Аларның мөрт кайсылары бар. Минем юлдан бу мөмкиндә Саулда, дигез турында сөйләдегез. Мин үзем Лайш районы Кичил авылыннан, шунда туып үстем. Әти-әниләр миндә калкышлар. 5 бала үстек. Балалар арасында икенче. Вот. Булай инде сәламәт саклауда эшлим бар мин инде укып чыктым. Вот. Шул Кичил авылында мәктәбен бетереп. Менә шушы балык үстесенә башта мин практика укыткан идем. 81 елда. Шуннан инде безнең бик яхшы итәкчебез монда Фарук Салашевичта катык кыстады инде. Артыннан да жүргән, Минҗукта да, Мизрахларга да барып, шайтып, кайтырга туры килде. Мин үкәмим, нәхәр шунда инде 37 елда эшлим. Хезмәттәшләре дә Равил Зарипов турында бары җылы сүзләр генә әйттеләр. Әйдәгез, аларны да тыңлап үтик. Зарипова Равиля Ивановича я знаю давно, когда я еще ушла работать, он был руководителем нашей церкви. В данный момент он работает у нас врачом-хирургом в поликлинике. О нем хочется сказать только положительное. Он как врач очень профессиональный, очень грамотный, а как человек он очень добрый, отзывчивый, ответственный. Поэтому, наверное, пациенты его очень любят, тянутся к нему. Также он заслуживает и заслуженно, наверное, пользуется уважением среди коллег нашего коллектива. Ана Карбишан тула башталганса. Равил Ивановичны мин белән инде институтта укыган вакыттан без бергә белән шигә тордык. Ул миннән соң 2 елга билетта соңрак килде районга. Мин аны әйтәм өчен дә бик күптән беләм. Әйтеп китәсем килә, что кеше буларак та, врач буларак та, бигрәк тә врач-хирург буларак, ул чын врач. Действительно, ул врач-хирург буларак бөтен районның уважениесен яулап алган кеше. Ул безнең главврач булып ташлаган кеше. Главврач буларак тагын үзен танытты, күп еллар эшләде ул, но мин бар тагын бар әйтеп җибәрим. Ул чын хирург, чын врач. Как мне кажется, звание заслуженного врача дается не просто так. Уважаемый Равиль Иванович всегда нам помогает. В любой ситуации мы можем к нему обратиться с вопросом, с просьбой помочь нам
как более опытного коллегу. И Равиль Иванович, как и все наши коллеги, никогда не откажет, всегда поможет, всегда поддержит. Я считаю, что все-таки вот действительно Равиль Иванович заслужит этого достойного звания. И от имени нашего участка желаем вам также дальнейшего успешного развития, только добрых пациентов, не злых, и, так скажем, успехов в вашей карьере дальнейшей, чтобы вы достигали все больших и больших высот. Равиль Иванович белән күптәннән эшлибез. Ул бик яхшы табиб һәм бик кешелекле кеше. Аның белән эшләү бик җиңел. Киләчәктә дә сәламәт булып, матур итеп эшләргә язсын. Равиль Иванович район халкына матур теләкләрен дә җиткерде. Шулай ук үзебезнең райондашларыбызга да әйтәсем килә. Алар инде авыр хәлгә тарыгачтан гына безгә килмәсеннәр иде. Алар инде алдан ук профилактик яктан үзләренең сәламәтлекләренә карап, менә хәзерге вакытта диспансеризацияләр үзе барсын да аларны узып, һәрбер авыруны бит алданрак карасаң алданрак табып була. Шуңа күрә профилактик рәвештәрәк эшләп, һәрбер кеше аңа үзенең вниманиесен яхшырак бирсен иде. Һәм шуннан соң алар үзләре мин күбрәк сәламәтрәк булырлар дип телисем килә. Аларга сәламәтлек, саулык телим, авырмасыннар. Тапшыру ахырында нәрсә әйтәсе килә? Равиль Иванович һөнәр сайлаганда нәкъ менә үзенә туры килгәнен сайлап алган. Эшләр өчен анда теләк тә, белем дә, тәҗрибә дә җитәрлек. Хезмәттәшләренең фикерләре дә нәкъ менә шуны дәлилләй. Хөрмәтле Равиль Иванович Зарипов, без дә сезгә киләчәктә бары тик уңышларга теләп калабыз. Һәм инде әлбәттә сау-сәламәт булып, тагын озак еллар район халкын дәваларга насыйп булса иде сезгә.